Галләмова Ясминә. Габдулла Тукай шигыре Җир йокысы. Кырга аккадан юрган ябылган, Җир язгы чаклы уйкуга талган. Ул тормас, йоклар, кышлар үтмичә, Кыйбладан кошлар кайтып җитмичә. Язның айлары, апрель майлары, Бик матур, сызылып аткан таңнары. Урман шаулавы, кошлар сайравы, Күкләр күкрәве, яңгыр аннары. Коену көн саен кояш нурында. Аннан соң тагын төшкән чык төндә. Бу хәлләр җиргә барчасы бергә. Калган тик инде төштә күрергә. Җир йоклый тыныч, күреп тәмле төш. Уяныр әле.